Әлбәттә, бу кырылтайның халыкны уятуда бик зур әһәмияте булды дип уйлыйм инде. Шул кырылтайдан соң мәктәпләр, татар мәктәпләре ачу бит инде. Аны берәү дә истән ачмады. Аны халык йорттан йортка җөреп, әлегә баягы имзалар җыеп әйтәләр бит. Укытырга бирми баласын, теләк юк, мәктәп ачырыйк диләр бит инде. Ничек бирмәсен мәктәп нитергә. Анда карарлар кабул ителде инде. Үзегез беләсез инде, ярар Союз Республика була алмадык инде. Ансы бездән генә тормады. Анда өстә Мәскәүдән ничектер безнең гел уйлыйм мин татар халкы ничектер җәберләнгән, нидер каралган халык күп менә. Алла рәхмәте. Бик эшләде инде хәрхәлдә обком ниләр, бу җитәкчеләр бары үз кулларына алдылар бөтенесен. Анан оештырылды инде күрәсең жаңа депутатлар кабул иттеләр бит инде законнар, тел турында закон кабул ителде. Милли университет турында инде безнең беренче принцип куллар куйды бит инде. Безнең язган әйберләребез үтәлә инде дип ышанып без инде бу җитәкчеләрдә калды бу әйберләр. Безнең бурыч үтәлгән күп булды. Аннан соң дөньяда үзгәреп китте, капитализм уже үтеп керде. Халыкта инде ашау, киенү, ни китте, бик авыр хәлләр булды бит инде. Зарплаталар бирмиләр, ниләр бирмиләр, шундый ниләрдә кризис китте. Ышандык та инде, ышандык та бара дип уйлыйбыз бит инде. Шул менә әлбәттә милли университет төзелмәде. Күп әйберләр инде кәгазьдә калды инде. Кәгазьдә калды. Алдандык, алдадылар да инде. Мәктәпләрне карап алганда да хәзер булганнары да бетеп бара бит инде. Кызганыч, һәр хәлдә кызганыч.